Сәлам дуслар, әле кайчан гына язның беренче көненә аяк баскан идек. Менә 4 атна узды да китте. Бүген инде язның беренче ае белән генә әле саубуллашабыз. Һәр атна саен безгә кызыклы-кызыклы кунаклар килә. Кемдер Казаннан килә, кемдер Казан янында булган районнан, ә бүген исә Татарстанның чигеннән килделәр. Актаныш Казан арасын 365 чакрым дип тормадылар. Үзләренең әле 2 айлык кызларын куенына алып килеп җиттеләр һәм инде менә студиядә пәйда булачаклар. Танылган блогерлар һәм икесе дә әле соңгы вакытта җырлый башладылар. Бик матур гаилә, өч кыз үстерәләр. Каршы алыгыз, бездә Набиевлар, Юлия һәм Иршат Набиевлар, Актанышскийлар, рәхим итегез. Керегез инде, керегез. Керсәгез була. Сәлам, сәлам, ай, өч кыз әтисе. Котлыйм сине. Сине дә котлыйм. Шундый бәхет ул, брат. Әле аңлап кына бетермисеңдер, борчылма инде һаман. Син һаман траурда йөрисеңме әллә? Өченче кыз тугач? Син Хәерле сөйләйсең. көннәр дип әйтимдер инде. Әйе, хәерле Монда көннәр. әйтәмдер инде, әйме? Безне, безне хәзер карыйлар, менә бөтен Актаныш, бөтен Татарстан, бөтен Башкортстан, бөтен Рәсәй карый монда, әйе. Хәерле көннәр, исәнмесез. Без дә килеп җиттек әле, рәхмәт чакыруыгыз өчен. Күчтәнәчләр белән килдек әле. Күрәбез. Сыйлап җибәрмәссез микән сразу чәй, каһвә, шоколад дидек. Булды, булды. Үзегез алып килгән күчтәнәч белән авыз итсәгез ди, озын гомерле буласыз ди. Әйе. Тапшыру төгәлләнгәч тә чәй эчәбез, Алла бирсә, так. Әйе. Тагын нәрсә алып килдегез? Машинагызда гел менә тәмле исләр генә. Ай, Йөреп торсын әле. Әйдә, әйдә әле. Минем андый бер юк ие. Так. Что-то мин җегет эленеп торганын, конечно, бик менә Юк, а, кызылысы юкмы соң? А, вот бар монда. Менә болай коплап куйсаң. Фломастер белән буяп. Ай, бу ягында тагын теге җегет бар икән бит. Бу теге ни инде? Тәмле исләр чыгарып торучы. Хуш ис. Хуш, а, хуш. ис. Колхоз исе килми. Әй, хуш. Тәмле исләр килә. Кем белә сездә бәлкем алып килгәнсездер. Әнәктән. Әйе. Әнәк. Кучы әнәк. Әнәк исләре. Исеме шул так. Барсы безгәме? Да. Мин таратам инде моны. Әйе. Алла бирсә, яхшы. Күчтәнәчләр өчен зур рәхмәт. Син соң килеп җиттегезме? Әйе. Сез инде Казанда бер генә көн түгел, ике көн ятасыз бугай. Кичә генә килдек әле. Кичә генә килдегез. Я ничек Казан? Әйбәт. Кемдер әйтә, ай, Казаныгызда сулап булмый бит сезнең дип. Йөреп булмый бит, кая урамнары дип. Була, була. Була. Казанны беләсең болай? Юк, навигатор бар бит хәзер. Техника заманы. Алланың рәхмәте, рәхмәт навигаторга. Ярар, тапшырыбызны караганыгыз бар инде. Беләсез нәрсә турында икәнен, дер дип ышанасы килә. Күргәнебез бар. Декретта вакытта карагансыздыр. Син кайсыгыз декретта? Икебез дә. Ә, икегез дә. Официально. Официально ул? Мин декретта. Ничек ул, брат, декретта булу? Әйбәт. Эшкә чыгасы юк. Гел декретта гына торыйм. Акча килә. Әйе. Ну, декретныйлар ничә сум инде хәзер? Юк, ансын әйттермәйдер инде. Юк, чынлап бер 10 мең бардыр инде ул. Бар сиңа? Юк инде. Нет. Нет. Так что, чыкмагыз декреттан. Да. Эшләгез. Ярар, безнең тапшыруыбызның шарты болай. Хәзер монда ике төрле ризык пайда булачак. Дөресрәге ике төрле ризык пешерер өчен продуктлар, продукт ул инглиз сүзе. Шуңа күрә без татарча продукт дип әйтәбез, яисә ризыклар, яшелчәләр, җиләк-җимешләрендә каядыр эремчек, сөт, каймак, тегесе монысы. Сез шуларга карыйсыз да, башта икесенең берсен сайлыйсыз. Аннан соң кемгә дә булса шалтыратасыз. Алло! Актаныш! Ярдәм итегез әле, зинһар өчен безгә. Яисә без менә шулай дип уйлап торабыз, дөрес уйлыйбыз микән дип киңәш сорыйсыз. Берәр аш-су остасыннан. Аннан соң барыбер үзегезчә эшлисез, тапшыру ахырында сезнең килеп чыккан ризыкны фотосын миңа телефонга җибәрәләр дә чагыштырып карыйбыз. Әгәр дә шул фотода кебек икән, ну, якынча бер 80% туры килсә дә, мин сезгә тапшырылган генераль партнер булган әлеге Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге шәп, тәмле беленнәр, белен коймаклар пешерә торган табаны бүләк итәм. Әлбәттә, сиңа инде. Әйе. Син пешерәсеңдер инде өйдә дип ышанасы килә. Шулай бит? Әйе. Өй эчендә син хуҗадыр. Шулай бит? Ә өйдән чыккач, хуҗа кем аңлашыла. Шулай бит? Шулай, шулай. Ул минем немногословный. А, шулаймы? Ул өйдә генә тел тик тормый аның. Чынлапмы? Бөтен ирләр бер икән. Мин дә шундый. Так, мин киресенчә өйдә дәшмим. Так, аңлашылдымы? Әйе. Әзерме? Әзер. Сорауларыгыз бармы? Юк. Юк. Әзер. Алайса, башлыйбыз. Я, дусларым. Менә, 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 менә моннан сызык сызырга кирәк, әме? Менә монысы бер төрле ризык. Монысы инде якынча аңлашыла нәрсә икәне. Монысы ниндидер башка бер төрле ризык. Монысы, ну, Я Башта торт, икесен я берсен сайларга кирәк. тирамису инде бу. Я кекс инде бу. Тирамисудыр бу, пожалуй. Тирамису. Что-то кекска тарткан инде. Либо кекс. Иршат Ана әйтә теге кекс ди. Пудра белән итәсең дә и өстенә шоколадны була. Монсы он, монсы пудра, писюк, разрыхлитель, шоколад та бар бераз. Сөт. Ну, Но миңа проще монсы, потому что монда грудка, авокадо, помидор, зелень, суган дип әйтик, әйме? әйе. Миңа проще наоборот монысы, нигә дим? Әйдә, син монысын пешер әле. Бөтенесен куштың да, бутадың да, бетте. Әйдә пешерә аласың үзең. Ә син беләсең аны пешерә беләсеңме? Бей нәрсәсе бар сиңа? Бәй нәрсәсе бар инде аның апаем. А? Әйдәгез. Башта берсен сайлыйсыз, аннан соң кемгә дә булса шалтыратасыз. Әйдә нәрсә, выбирай. Нәбиевлар 5, Нәбиевлар 4, Нәбиевлар 3, Нәбиевлар 2. Сиңа пешергә туры киләчәк. Ничек тә? 1. Монсы. Булды. Син бит сине ашатырга кирәк, син бит актан шакайтасың бар. Син нәрсә, бу тира нәрсә әле бу? Нәрсә, кекс дидеме әле? Кексмы, Кекс тирамису? ашап, син кая хәтле, син бит Казанда чыгып җитә алмаячаксың. Әле моның белән әле хәт Чаллыга хәтле түзеп була. Тартырга була. Әйе, тартырга була Чаллыга хәтле. Башлыйбыз, да? Башлыйбыз. Ә, шалтыратыгыз бер кешегә әйдәгез менә. Кемгә шалтыратасыз хәзер? Так. Киңәш сорагыз. Әйдә Фәридә апага хузур. Видеозвоноктан чыгабыз. О, о. Үземә каратам Әйе, карап камераны. карата яннасы мин керм, керм, торып калмасын. Фәридә апа карале, тәмле көрәштә бит мине. Фәридә апа, ассаламу алейкум. Исәнмесез. Валейкум ассалям. Фәридә апа, твоя помощь нужна. Якынрак тотарга кирәк. Хәзер, хәзер, секунду. Где писали счет? Дайте, пожалуйста. Фәридә апа, без тәмле көрәштә бүген. Әйме, менә шушы ингредиентлардан нәрсә дә булса ясарга кирәк. Монда грудка, лаваш, бу теге тау кыздыра торган пленка. Аңладың, магия бу нәрсә. Монсы творожный сыр, помидор, авокадо и суган. Всё. Хәзер кара, отбивныйны аласың, мариновать итәсең әйберләре булса. Ай, менә ана ул лист, лист. Кая, аха, кая синең грудкаң кая? Менә. Грудкаңды күрсәт. Одна, идите, пожалуйста. Ага. Так. Тукта. Минута, Фәридә апа, ассаламу алейкум, Фәридә апа. Валейкум ассалям. Безнең вакытыбыз күп түгел инде, аңлыйбыз, уңайсызрак вакытта шалтыратканбыз. Тизрәк кенә әйтеп бетерсәгез, шундый рәхмәтле булыр иде сезгә Нәбиевлар гаиләсе. Әнә чапты кайдыр чаба. В итоге нәрсә була соң бу? Әй. Отбивныйың ул синең калынмы? Күрсәтә. Калын, калын. Калын, калын, калын. Калын. Шуны менә шулай кисеп ал, урталай бөл. Ярар. Әйе, дальше. Дөрес Тегеңә әйтә ул, дөрес өчен- әйтә. Ул ике була шулай, бердән ике чыга. Дөрес, дөрес. Шуны шул теге листларыңа куеп, кыздырасың табада. Ага. Мгм. Да бит? Вот, шуның өстенә сезнең дә творожный сыр бармы? Бар. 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 Вот шул грудка өстенә аннары помидор да түгәрәкләп куясың. Ага. Әйе. Син запоминай. Творожный сыр, творожный сыр әгәр нормальный пакет бармы анда сыгып чыгарырга? Или сыр бармы? Берәр нәрсә уйлап чыгарабыз Әйе, инде. аңладык, әйе. Лавашка ничек терәсен? Лавашка шуны әйтсәгез. Өстенә чыгаламы өстенә? Нәрсә буламы? Өстенә пакет белән чыгарып буламы? Була. Йо, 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 булмый. Лаваш. Булмый. Лавашны Лаваш нишләтергә? Ә, вот лавашка сылыйсың. А, все, поняла. Ага. Лавашка сыла, шул грудкаңны куй, грудкаң өстенә помидорны нәзек кенә, нәзек кенә кыяр и әйләндереп капла да ике ягын кыздырып ал. Все, булды. Спасибо. А в итоге нәрсә була соң? Зеленнар Шаурма була инде. Шаурма була. Ага. Бар. Ике төрле ясарга була. Берсенә шулай авокадо белән можно шулай бизәп ясарга, яме? Ага, Рәхмәт, всё, рәхмәт, рәхмәт. рәхмәт. Авокадоны Спасибо. сосок салырга кирәк инде. Рәхмәт. Авокадосын да миңа минем уйлавымча кирәк шунда кулланырга. Менә бит нинди замана җитте, әйме? Э, бу кайдан иде бу Фәридә апа? Чистай. Кичә аларның рестораннары ачылды, без шунда кунакта идек. А, Алай икән, алай икән. Яхшы. Э, Ярар, җәмәгать, инде без аңлашылды, нәрсә пешерәбез. Э, Иршатның бик яратып ашый торган ризыгы шаурма булачак. Бу киттек. Я, дусларым, әйдәгез эшне башлыйк. Э, Аңлавымча, моны хәзер икегә ярырга кирәк әйме? Әйе. Грудканы Э, икегә бу ярып. кем был? Фәридә апа булдымы? Фәридә апа. Фәридә апа әйтүенчә, аны теге отбивать без әйдәгез отбивать итеп тормый инде. Кыйнамыйк Да. берсен дә, яме? Да. Кирәк Отбивать түгел не менә. будем? Әйе. Не будем, не будем. Бисмилла рахман рахим, бисмилланы да әйтми башладым әле. Нишләп әле? Әйт әле син аны менә. Әйттем Исеңә менә. төшерә менә хәзер әйттең, әйе. Ат. Ярар, э, дуслар, сезгә ярдәмгә киләчәк менә Кукмараның шундый гриль табалары да бар, күрәсезме? Күрәсезме, анда фирменный Кукмара дип язылган. Анда гына булган бөтен табаларын язган, бөтен табаларында, казаннарында. Э, Синең, э, сез бит авылда торасыз. Әйе. Әйе. Сезнең сезгә казан сатып алырга кирәк алардан. Бар, кунакка Менә мондый киләбез. теге учак белән. Бар, бар. Минем Бар, үземнеке дә бар, бар, минем бар. дә өчәү. Икесен бүләк иттем, берсе калды үземә. Так, э, димәк, э, безнең тапшыруыбызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы белүегезчә ул инде вакыт белән еллар буе, дистә еллар буе сыналган савыт-саба. Үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге шәп, э, уңайлы заманча савыт-сабаларны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез, яисә аларның фирменный кибетләре бар. Кукмарада, Казанда 4 адрес буенча Павлюхин урамы 114, Рихард Зорге урамы 11Б, бу Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, э, Мусин урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27. Анда төрле-төрле диаметрдагы табалар, кәстрүлләр, казаннар, э, шашлык пешерәсегез киләме? Ой-ой-ой, сездә мәхәббәт. Өйләнешкәнгә ничә ел сезнең? 10 ел китте. 10 ел ая. Безнең дә бит кара 10 ел сезон бит менә менә, юбилейный. Тәмле көрәшнең дә. 2012 елда төшерә башлаган иде. 13 елда өйләнешкәнсез инде алайса. Нишләп? Юк. Шулай кайчан? Юк. 14. 14. 14 булгач, әле сезнең туй булды гына әллә? Кайчан менә? Туй көне кайчан иде? Мин бит башта кияүгә чыкмадым. Ә! Никах белән. Башта бит әле без 60 ел болай яшәдек, тәй. Никах белән генә. Аннан соң гына. Юк, мин бит никахны саныйм, барыбер туйдан шул дип бит. Шул инде. Туйда миңа, миңа бит никах иң мөһиме. Никах Помидорны булса, бик кисәтер ага. 14 елның 20 июнендә. Менә, аңлашылды. Бу все кыздымы? Кызмады бу, әле кушылмады да. Май салырга кирәк тә. Ә, шулай гына эшлибез ни? Сезнең эшегез бөтенләй юк өчен монда дигәрдек. Алайса сөйләшәбез инде. Э, Оста пешерәсеңме син? Оста пешекчеме? Юк инде бу хәтлек. Юк, менә Оста пешерәм гаиләдә. дигәнмен. Ничек инде өч кыз хәзер әйтәләр бит, кызларны әниләре өйрәтергә тиеш дип менә. Өйрәтергә тиештер дә. Мин үзем өйрәндем инде кияүгә чыккач. Мин иртә кияүгә чыктым. Шулай. Бу җегет алдымы? Әйе. Кара син аны. Иртә ничә яшь? 16 яшь, 17, 18? 18. 17. 17. 17. Мәктәпне бетердем дә инде. Көтеп торган иде бу. Көтеп тә тормады. Тормады. Көтеп тә тормады мени? Мәктәптән мин выпускнойга киткән идем, эләктем сразу никахка дип теге выпускнойдан. Так, менә мин белмим сезнең мәхәббәт тарихын. Юк, мин чынлап та белмим. Мин беләм сезнең блогерлар икәнегезне. Авылда яшәгәнегезне беләм. Актаныш районы шуннан башлый инде безне. Хәзерге көндә алар Актаныш районы Әнәк авылында яшиләр. Шәһәрдә яшәп караганнар бик авыр булган. Кайтканнар менә Юлиянең э, туган якларына, Пермь дигән дими? Пермь якларына, анда яшәп караганнар, утын ягып. Чөнки газ юк, ут юк, су юк, туалет урамда. Урамда. Урамда менә э, аннан соң Иршат карап торган торган да хатын җый давай. Киттек. Лучше безнең авылда дип кайтып киткәннәр. Газлы, утлы, электрлы авылга. Актаныш районы. Актаныш районы Әнәк авылына. Пущы авылына. А башта Ул Пущы. вакытта, әйе. Пущыга. Я снимать торды анда тоже. Башта Пущыда, аннан соң хәзерге вакытта Әнәктә шулай бит. Әнәктә хәзер әйе. Ике кызлары бар иде. Менә гыйнвар аенда әле өченче кызлары туды. Кыскача биография шулай. Ярар, ничек таныштыгыз, ярар, мәхәббәт. Ничек шулай иртә кияүгә чыктың син? Син э, э, ничек чыктың? Алды бит. Белмим. Нәрсә эшләтә Безгә инде эшләргә дә бу Эшләргә, әйе монда. Монда беләсезме, э, тапшыруның менә шундый форматы. Сөйли-сөйли эшләргә кирәк. Не. Яисә эшли-эшли сөйләргә кирәк. Кыздымы соң бу? Ну, Салыймсың миңа? почти белмим, син бит монда. Хуҗабикә. Мин Этот. мин малай читтән килгән кеше Май, дигән. май сал инде башта. Май сал, ну моңа май саласы юк бит инде бу табаларга, әйме? Шәп бит инде бу табалар. Әйе, әйе, ну, тамсымла бераз гына. Кара. Әз генә. Әйдә, Тута, мин аны даже Теге даже бездә каз канаты да бар. Әз генә белән тамыз. торган Әйе, ягы. әйе, әйе, әйе. Казның канаты пластиковыйга Булды, булды, әйләнгән күп түгел. салма. Күп салдым боларга, бу бу табаларга күп салырга кирәк түгел. Хатының экономный түгел икән, әйме? Не. Әйе, Сөйлиме? нә, сөйлә инде, сөйлә. Әйдә, сөйлим. Давай. Э, Әйдә, сөйлә. Ха, попкорн Бу- алыйм инде, яме теге. Мин бит инде Пермьнан күчеп кайткан кыз. Кайда күчеп кайттың син? Э, Актанышка. Октябрьский район. Әйме? Пермь Пермь өлкәсе, Әйе, әйе. Октябрьский район. Мгм. Сидәш дигән авылдан. Мин кайттым. Кайда кайттың соң син? Пучыга. Ә, Пучыга кайтты. Ман торакларга кирәкме? Сезгә торакларга ди. Да, да, да. Ой, Влад бигрәк үземчә сөйләшә икән. Урамда китеп барам, кич чыктык, декабрь ае бу, әйме? Син әле кайттың гына күчеп. Әйе, кайткач инде бу. Кич мине подружка кич апшып китте дә. Без э, яңа ел кичен каршыларга барабыз. Минем әзрәк татарча белән проблематично. Ярар, ярар. Әйе, син эшли эшли сөйләсәң әйбәт, бар теге берен тыгып, менә кызды бу. Алай түгел бит, тегендә сарып кыздырмыйсың. Приправа нигә? Башымны бутыйсыз бит. Ага, шуннан, әйе, барасың ди син, барасың, бар, Юлдан барабыз, барып бара. ята, бәйме подружка белән и бер безнең анда картлар йорты бар, Пущада, әйме? Картлар йорты. Килгәнегез бардыр, әйме? Шуңа чәчләре агарганмыни аның? Шушы Әйе. перекрестокта дрифтовать итеп 99 мы әле ул машина Иршат? Әйе, 99 Серый төстә 99 белән дрифтовать итеп килеп туктый бер адәм. Абау ямьсез үзе белсәң. О. Әү текә инде текә башласын. На понтах инде. Да, полный вообще галәмәт якын килерлек түгел. Ай-яй-яй-яй. Ну, А. ишеген ачып җибәрде дә бу. Кинодагы. Нәрсә басып торасыз? Утырыгыз. Мәйтәм, мин утырмыйм. Э, Дус кыз әйтә, әйдә утырабыз, это же Морган. Я говорю, юк, юк, мәйтәм. Это же Морган. Моргандыр мәйтәм, мәйтәм, юк, мин утырмыйм. В итоге утырмадым. Морган булса, ну точно Фриман түгел. Әйе, Мин утырмадым. утырмадың. Подружка утырып киттеме? Утырмады инде. Утырмадың, утырмадың син? Утырмадым. Җәяү бардык. Нык салкын иде, нишләп тор ул декабрьдә. Үзебез каттык. Шушы яңа ел кичә әзерлисе өйгә дип әйтик инде. Әйе, әйе, әйе. Э, Үткәрәсе дип әйтергә кирәктер. Мгм, Бардыгыз. Бардык. Монда. Шунда да шушы утыра бит. Бу алдан барып Без инде. әй, без шулар белән үткәрәбез икән. Бу миңа Ай. карый нинди ямьсез рыжий чәчле кыз бу дип әйме? Мин бит үземнең чәч төсе рыжийрак инде. А. Мин моңа карыйм, абау ямьсез егет бу мәйтәм. Алла, кыяфәте моның мәйтәм, физиономиясе, Алла ярдәм бирсен. Әй. Короче, бу мине ошатмады, шулай капма-каршы туры Син аны килде әле. ошатмадың инде. Әйе, вообще никакой взаимосимпатии абсолютно. Әтәч бер мәлде вакыт үткәч, бер ике өч ай үткәндер. Клини начал подбивать бу миңа. Кая өч өч ай Подкатывать итә булса. башладымы? Ул вакытта ул түгел бит әле. Бер Ну, ике уже өч без ел үтте дуслаштык бит әле. бит инде анда. Дус кына, кореш кына үтте минем вакытта. Дуслаштык без, без якын дуслар булып йөрдек башта. Вообще, прям брат сват, менә теге братан, сәлам, да, как дела? Мгм. Дуслар булып йөрдек башта. Аннары инде шушы дуслыктан ничектер ә, безгә Син ничәнче авылга сыйныфта идең ул вакытта? Кайтканда менә. 9-да. 9-да. Ну, 9, 10, 11 нормально көткән бит инде. Ай, ахырын син сөйләп бетер, Иршат. Кайсы хатыны сөйли дә сөйли. Әйе, сөйли. сөйләсен. А, мин- син кызык сөйлиме? Әйе. Дөрес сөйлиме соң? Почти. Син дөрес сөйләмәсә әйт, яме. Әйтәм, Хатын- әйтәм, алса обязательно әйтәм. Әй, анда менә ярар, йөрдегез, йөрдегез дә өйләнү вакыты инде. Өйләнү вакыты Тамам, нормально әле. ничек итеп әйтим инде. Өйләнү вакыты җәйгә туры килде. Юк, җәйгә туры килде, аңлашылды. О, ничек соң шуны? Хоп, мәхәббәт тә, и, хоп, никах та булып куйды. Юк инде. Без өч ай гына О. йөрдек тә. Сез күп йөргәнсез әле ул 3 ай күп ул. Гадәттә 3 көн йөриләр. Ул никахларны сөйли башласаң, кул сорауларны. Минем әтиләр Иршатка кияүгә мине бирмәделәр. Юк Әти, диде. әтиләр белән җыенып бардык бит инде, ни, кул сорауга. Кайда Пермгамы? Юк әле. Монда. Үзебездә инде, әйе, Пушада. Теге агач кашыкны бирсәгез әйбәт. Теге- Күз алдына килә. Юк, сөйлә әле, сөйлә, минем дә бит теге. Минем дә кызлар үсеп килә инде. Как, как обычно инде, Кызны бирергәме, юкмы? әйе, кул сорарга әни сорый, нәрсә алып баралар? Мин әйтәм, каян беләм, берәр нәрсә алдыгыз да инде, мин әйтәм. Әйдә барып кул сорыйбыз, мин әйтәм. Мгм. Өйләнәсе килә дидең инде син. Әйе. Любовь дигән Әйе, шунда әйе, әйе. инде. В итоге В итоге безгә отказали. Юк, ә, ни нәрсәдә булды соң? Сәбәбеме? Сәбәбе нәрсәдә булды менә? Минем әти шундый каты кеше иде. Вообще-мы. Әйе. Ул Иршаттан сорый. Син аена, ул вакытта инде ул акчалар бик күп иде инде. 80-100 мең акча эшлисеңме? Иршатка 80-100 мең акча эшләсен инде ул вакытта. Үзе дә бала гына бит, 21 генә, 22 генә яшь. Әйе. Юк ди, ну эшләрмен ди. Менә ди, шушы акчаларыңны эшли башлагач килерсең минем кыз артыннан, пока йөрмә ди дә кайтарып җибәрде. О, карар, моны истә калдырырга кирәк. Берәр җегет килсә шакын сорап, так син аена 80-100 мең доллар, ой, астагфирулла, астагфирулла. 100 миллион, 10 миллион эшлисеңме? Карап, слушай, обидно дөрә дип әйткәч, име? Обидно инде, но в итоге без барыбер бер атна үтмәде бугай. Тоттык та үзебездә никах ясадык. Килсә дә килә, килмәсә дә юк диде. Бер атна, бер-ике атнадан соң үзебез тоттык та никах ясадык. Әти ризалыгыннан башланды. Ну, әти бит Килделәр инде алар Пермьдә. анда. Килделәр. В итоге бары килделәр. Әти Пермьдә, әни Башкортта, но барыбер килделәр. Угу. Син нәрсә дидең? Әйе, шуннан. Килделәр, все, никахны укыттык үзебез. Иршатларда, Иршатларның өйләрендә укыттык. Шулай итеп бергә яши башладыгыз инде. Ә, Да, молодец. Историяләр күп инде. Молодец, менә нык булгансың. Сөйли башласаң. Так, бу Әйе. авокадоның тышын ничек чистарталар? Әйтегез Э, әле миңа. Авокадоның тышынмы? Теш белән. Уйлый күрмәгез, юк, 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 менә. Пычак белән алалар да менә алып иттереп тора. Мин реально белмим. Кемдер аны э, гомумән кашык белән алып иттереп, менә Потому что мин авокадо яратмыйм. Менә итеп тә алучылар бар, менә алып иттереп. Алучылар бар. Ну, бу инде иң җиңел ысул дип әйтимме? Менә бу. Хоп, Тиштең инде. хоп. Ну, ничектер шулайрак. Азапланмас өчен пычак белән. Мин эшләгәнем юк, мин үземдә, юк, мин аны яратам, но эшләгән генә юк. Мин өйдә кызлар эшлиләр аны шулай итеп. Аңлашылдымы? Яисә пычак белән инде, бәрәңге чапкан кебек. Әйдә, эшләп кара әле. Моны кисеп булмас инде, моны күтәрәм, өстенә генә сыларбыз. Так, без моны бераз киметергә кирәктер. Тавык ите. Кара, Көя о, кара ничек шәп булып пешә бу, ә? Ой-ой, тәмле була бу. Кара исе, тәме дисеңме? Кара минеке ничек булды, кара әле. Идеально булды бит бу. Идеально. Әйбәт. Так, авокадоны бик матур чистарттың. Әйе. Аны нишләтәбез, соң ничек керәбез? Без аны өстенә салырбыз, наверное. Грудканың өстенә итәрбезме? Ха, А, моны монда сылыйбыз да инде. Да, посмотрим. Безнең эш бетте диярлек бит инде монда. Да. Хәзер моны көтәсе дә. Ну, бу булгандыр минемчә. Туктале, туктале, бераз карыйк әле, яме. Грудкага күп кирәкми. Ну, барыбер, торсын инде. Юк, әле пешеп бетмәгән бит әле. Мин моны әйләндерәм, әйләндерәм, шулай ике ягын да әйләндерә, әйләндерә пешереп. Мин бераз ярдәм итәм инде сезгә. Коллегалар бит без сезнең белән. Эш кыз үстерү буенча. Юк, шуннан тормыш башланды инде сезнең, димәк. Бергәләшеп, бик күп мәсьәләләр, маҗараларга бай тормышыгыз. Да. Төрле-төрле җирләрдә йөреп карагансыз. 10 елда инде кайда гына булмагансыз, Унынчы ел. нәрсә генә эшләмәгәнсез. Һәм безне иң кызыксындырганы блогерлык. Аңа ничек кереп киттең? Гомумән, Ансы мин. Ансы инде мин үзем. Икенче кыз белән декретта идем мин. Әйе. Сәйдә белән. Так. Икенче кыз декретта. Иршат бер үзе эшли. Акча Син дә җитмәгәнлек. әйе, Акча ярдәм итәсең килә инде. Да, да, акча җитмәгәнлек. Ул вакытта икенче балага 7000 генә күчәмсең инде. Өйне снимать итәбез. Үзебезнең бер нәрсә юк, абсолютно бер нәрсәбез дә юк. 14 машинасыннан башка. Нормально. Всё. Мин дә девяткадан башлаган идем. Ул вакытта мин блогерның кем икәнен белмим. Социаль челтәрләрне белмисең әле бит. Юк, вообще белмим. Ага. Нәрсә икәнен дә белмим. Безгә просто бер шулай ук блогерның видеосы WhatsApp'тан Илшатка килеп төште дә. Әйе. Бу әйтә, анда соңыннан элек калдыралар бит шулай никларын. Әйдә дип кереп эзләп табып карыйк әле без бу кызны ди. Нәрсә Шуннан- эшли икән ул дип. Әйе, кем микән бу, нәрсә микән? Ошады ул безгә, әйме? Һәм скачивать итеп, регистрация үтеп, шуннан китте. Карый башладым бит инде, әйме? Һәм шушы кыз куя реклама үзенең сторисында, әйме? Шушы стористагы рекламага мин бер кызга язып, ул вакытта инде ул акчалар эшләргә өйрәтә, нәрсә, шушының белән кереп киттем мин. Мин өйдә көненә 2-3 мең акча эшли идем. И то ул обучениене сатып алыр өчен минем картада 700 сум акча калган инде. Вот последний, все, әле айның уртасы гына 700. Көнгә 200. Тукта. 10 көнгә 30 мең бит ул. 700 сум акча калды картада, Иршатка әйтәм, Иршат әйтәм, мин шушындый шушындый обучение аласым килә, ярыймы, 700 тәңкә ул вакытта. Зур акча булган инде үзебезгә дә. Бу әйтә, смотри, иртәгә шушы акчаңны кире кертмәсәң. Чыннан да шулай дип әйтте. Мин Мәңге ризалыгым юк, хатын. икенче көнгә мин ул акчаны 1400 итеп керттем. Ого! Вот. Шуннан китте ул минем. Мин Шуннан пап дип әйтә русча сүзе. Шуннан соң попёрла инде. Да, мин блогер булырмын дип гомумән уйламадым да. Вообще блогерның кем икәнен дә белмидем. Шушыннан ничектер мин Юк, бер ә менә синең уй фишка нәрсә алмадым иде? Фишка үзем нәрсә? төшерергә. Фишка нәрсә иде? Фишка авыл. тормышы. Авыл тормышы, авыл колхоз. стайл. Авыл стайл, да. Авыл. Авылда башладым бөтен әйберне. Минем андый теге теләгем юк иде, допустим, мин шундый булам, мондый булам. Уйламадым. Үзенә үзе килеп чыга бит инде. Әй, уйламадым да. Аннан соң инде ирең дә шунда тарттың инде шул өлкәгә. Ул хәзер ничә ул? Блогермы Ул ул? башта вообще ни карады теге. Нәрсә төшерәсең Каран. син? Нәрсә Нәрсә кемгә кирәк кирәк әле бу ул? дип. Әй, нәрсә бу вообще? Он не вникал и не понимал, дип әйтик инде, Әй, әйме? ярыша. Русча әйткәндә. Аннары бер эшкә бара бит инде бу, эштә авыл халкы бит ул. Авылда бит инде шулай. Бөтенесе, ә, синең хатының! Да? Шулаймы? Әйе, әйе. Моңа инде әйтәләр теге. Теге эше юк, не юк, төшерергә ята ди. нәмә. Декретта типа Әй, эше нәрсә юк, йөрми дип. эше юк, вообще инде ха заработоклары типа өйрәтә башлаган инде. М-м. Бу кайтта мин әйдә әле мин сине поддержать итәм ди. Видео Вот, төшерәбез. молодец. Башка ир-ат әйтер иде. Ничек сиңа оят түгел, авыл халкы сөйли бит инде. Куй бу эшеңне. Юк, минеке Иршат алай димәде, наоборот, әйдә диде. Һәм инде һәм шушы вакытта как раз безгә Иршатның эшеннән бирәләр йорт әнәктә. И мин шундый, до этого, если я снимала бүрәнә өй, мы же снимаем теге инде, снимать итеп торабыз ул инде, бүрәнә өй. Куяннар бар. Куяннар, үрдәкләр, инде уткалар карый бирик инде үзебез бакча. Таш йорт бирделәр менә аннан соң. Ә монда таш йорт теге икенче төрле туалет өйдә, душ өйдә, теге раковиналар өйдә, су ташыйсы юк, ә тегендә сулар да ташый бирә инде. Әйе. Бөтен кеше уйлады инде, кара әле бу шул әйбер белән акча эшләде дип. Юкмы? Юк инде андагылар. Беләләр инде. Беләләр. Андагылар беләләр. То, что ул колхоздан бирелгән йортлар. Күчтек. Шушында күчкәчтен, әйме? Без бер видео төшердек. Ике хатын дигән. Һәм шушы видео аркасында иртән торуга безнең без популяр икәнебезне аңладык. 5000 гә артты. Сразу подписчик килде. 5000 подписчик. Менә сиңа фантастика. Чынлап. Ул видео исәнме сиңа әле бу? Бу легендарный. Күрсәтерсә әле аны, Күрсәтерсә әле ул видеоны. Бәлки без аны реклама да вакытында карап алырбыз. Андроидка төшереп башладым мин. Ул телефонның даже передний камерасы да юк иде. Менә бит. Ихластан төшерсәң, әгәр дә үз эшеңне яратып эшләсәң, ихластан эшләсәң, килә ул җәмәгать. Менә, килә. Карагыз, хәзер телефоннары менә мондый. Өч камералы, беләсезме? Өч. Ярар, җәмәгать. Безнең монда эш бетте диярлек. Хәзер барысын да бераз җыештырып куябыз да, нәрсәдер монда әвеш-тәвеш китерәбез дә, бергәләшеп реклама карыйбыз. Дуслар, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген бик кызыклы гаилә, бик кызыклы әңгәмәдәшләр, блогерлар, җырлыйлар әле, җырлар да иҗат итәләр, шулай бит. Набиевлар гаиләсе, Иршат һәм Юлия. Набиевлар! Һәм шаурмамы, нәрсәмәдер, нәрсәдер әзерлиләр инде. Нәрсә килеп чыга? Алай түгел, аның исеме улайрак. Сораматык. Сораматык. Да, сорама, ну так. Сорама, тык. Ә, син шулай кисә, кисәргә булдың? Мин әзрәк кисәм дә. Йо, йо, ярар, ярар. Йо, икене болай ясап кара, икене болай, икене болай ясын. Кара әле син бигрәк ни, ә? Теге хәйләкәр. Теге әгәр дә синең фотографияңдә тегеләй булса, монысы болай, тегеләй булса, болай дигән кебек. Кай, кай, тукта, тукта. Пешкәнме соң бу? Пешкән. Азимутин лама. Ну, әз генә Сочный. Сочный. Әйбәт бит? Сез калдыры да ясарга кирәк бит, ашап торасыз. Тукта син. Әйдә, син сулый тор. Алла, ирең саран икән. Ирең саран икән синең дип. Карагыз әле, бу блогерлык хәзерге көндә инде сезгә шулай син кадер эшлисең дә декретта. Гомумән теге сезнең гаиләне туендырып бара торган бер өлкә бит инде, шуңа да эшләргә кирәк. Сез әле һәм моннан тыш җырлар яздырасыз, яздыра башлагансыз, син дә җырлыйсың. Аңарчы әле Иршат, Иршат беренче җырлый башлады, димме? Иршат беренче. Син Иршат җырлавың ничек булды? Менә кыскача гына. Син махсус шулай теге кеше шаккаттырам дип, үзең өчен җырладыңмы башта? Нәрсә өчен җырлап, бала чактан җырлый дидеңме теге? Улларыма расческа тотып табуреткага басып, җырлаганнарым әле һаман да хәтердә дип. Юк, безнең ничегрәк? Беренче җырың нәрсә булды? Син өйләнгәнче җырладыңмы, өйләнгәчме? Юк, өйләнгәнче җырлап карадым да мин җырлап йөрмә, интекмә генә диделәр миңа. Сразу шулай дип әйттеләр. Шулай дип әйттеләр. Әйе. Син үпкәләдең дә инде. Юк, мин үпкәләмәдем. Аннары в итоге шулай, шул блогерский вечеринкалар ниләр үтә башлаган бит инде. Башламадымы? Әйе. Әйе. Шул блогерский ниләрдә үзебезнең бер фишка булсын дигән идек. Шуңа җыр чыгардык инде шул Каен дигән җырны. Угу. Ишеткән бар. Шуннан соң китте инде шунда әкренләп. Әкренләп, әкренләп, әкренләп. Анда әле син җырлый дидең, хатының җырламый диде, шулай бит? Юк әле. Ә Ә аннан соң инде икенче бала тапкачмы, кайчан җырлый башладың син? Мин авырлы вакытта миңа гаилә дуслары, Өченче бала белән авырлы вакытта. Әйе, тоже артистлар, гаилә дуслары туган көнгә җыр бүләк иттеләр. Ә, безнең чәчәк алырга мөмкинлек булмады. Торт без ашамыйбыз. Җыр бүләк итәбез. Юк, җәмәгать, зирәк көләсез, беләсезме, бер җырның бәясе күпме хәзер? Әйтмим, җыгаласыз. Әйтмәгез. Әйе. Не надо. Шуның хәтле кыйбат. О. Әйе. Күп салырга кирәк. Кая бирелсә әле телефоным, бәлкем безгә дә бүләк итәрләр. Мин андый кешеләрне хөрмәт итәм, җыр бүләк итүчеләрне. Шулаймы? Әйе. Менә алар, Так, шуннан. алар миңа, Юля, үзең җырла әле, тавышың бар бит, мәйтәм, як, мәйтәм, бәлки җырламыйм, Юк, юк. алай алай. Юля, ирең туйдырды инде, үзең җырла әле. Ул шулайрак та булгандыр инде, бәлкем. Син берәр кайчан җырлыйсың инде, һаман без Иршатны тыңлыйбыз да Иршатны тыңлыйбыз. Әйе, шуннан. Име? Ие. Мин әйтәм, юк. Ну, әйдә яздырып кына карыйк әле, пожалуйста. Әйдә җырлап кара язып куй. Ярар, дидем дә инде. Әйтәм, ярар, мин бит инде очень, я вообще легкая на подъем. Любой движуха, кипиш, чакырыгыз, вообще, вообще. Вообще, вообще, аңладык, әйе. Шуннан. Яздырдык, җырладым да инде. Үзебезнең гендер патида шушы җырны мин үзебезнең гаилә гаилә алдында, дусларыбыз алдында җырладым. Шушы җырны инде. Гендер патида инде. Гендер патида. Яхшы килеп чыкты инде ул. Яхшы килеп чыкты. Яхшы килеп чыкты. Бу нәрсә дигән җыр? Тормыш. Тормыш. Тормыш дигән җыр, әйе, ул бөтен кешегә сразу ошады. Мин аны чыгарырга уемда да юк иде, аны инде безнең аудитория күтәреп алды. Чыгар әле, чыгар әле, чыгар әле, чыгар әле. Шулай иттереп, алар аны миңа все-таки август азагына чыгарттырдылар, рәхмәт сезгә. Это вот из-за поддержки аудитории, я считаю, что ул җыр чыкты. Һәм шуннан соң инде әзләп-әзләп И дуэтка да килеп җиттегез инде. Теге русча сөйләгәч, мин дә и дия башладым инде. Аннан соң сез дуэтка килеп җиттегез. Менә бу соңгы дуэт. Тукта, аңа мин беренче соравым гына. Гендер пати дигәннән, кара әле, имеш-имешләр җөрейме? Өченчесе кыз дигәнен белгәч, Иршат җылаган диләр. Дөресме ул? Иршат, әй, кара, миңа күзләремә. Җыладым ди. Ну-ка, син сөенечтән җылагансыңдыр дип ышанам инде. Да инде. Әллә сиңа бик каты малай кирәк идеме? Син беләсеңме шундый мәзәкне? Аны мин килсә биреп диге. Малай, малай дип теләгән әти сигезенче кызына Искәндәр дип исем кушты. Биш су әле, пожалуйста. И Биш тизрәк, кирәкмени? И тизрәк, пожалуйста. Мин сиңа берәр әйтсәм, сиңа җиңелрәк булып китерме? Минем уртанчы абый өч кыздан соң тагын балага киттеләр. Ансы да кысап кайттылар, дүрт кыз. Җиңелрәк булдымы сиңа бераз хәзер? А, менә әтинеке дә дүрт кыз, бер малай инде. Илшат бер үзе бит бер малай. Ә, шулаймыни? Дүрт кыз, бер малай. Мин әле тагын беләм җиде кызлы гаиләләрне. Бик бәхетле әтиләре күренде миңа. Җыладымы? Җылады. Анда анда бөтенесе җылады. Апалар улый улый. Минем олы кызым җылады. Айша. Ну, сөенечтәндер дип уйлыйм бит инде мин. Башта юк. Мальчиков хотели. Мальчиков хотели все. Мальчик кирәк иде аларга. Мальчик кирәк иде. Ну, миннән тормый бит. Орлыгы миндә түгел бит. Дәк, сиңа тарелка кирәк. Әйе, әйе, тарелка дигән була хәзер эзләгән була. Тукта, тукта син. Юк, тарелка кирәк, унда куярга. Шунда, шунда гына сала, тукта, тукта, без аны хәтта барбыз тарелкасында. Сөйләшеп бетерик инде. Бәби карашамы соң? Бәби. Әйсә бу өченчесе дә кирәк түгел Бу өченчесе белән, чын дөресен әйтәм, минем Миршат үзгәрде. Да, бәбәйне дә караша, вообще. Күңелен нечкәргәндер аның. Икенче төрле, белмим. Осознанный бала туа диләр бит әле менә, әйме? Инде 30-дан артты, әзрәк акыл да керә торгандыр инде, ни? Үзгәрде, Шулай, шулай ул, шулай. Бер Шундый тәмле бит ул, шундый рәхәт. Брат, синнән дә бәхетле кеше булмаячак менә. Ышан минем сүзләремә. Ярар. Алланың рәхмәте. Аллага шөкер. Аллага шөкер дияргә кирәк. Өч кыз әле. Биш кыз булса да сөенер идем. Кемдер бөтенләй бала да кайта алмый, беләсеңме? Менә шул сүз бар. Кемдер алып. Шуңа күрә шөкер итәргә кирәк. Биш малай буламы сезнең анда, биш кызмы? Сау сәламәт кенә булсыннар. Чын кеше булсыннар, Алла бирсә. Үзебезгә үстерергә язсын. Акыллы сүздә. Һәм аннан соң сез бит аны роддомда төшергән клип. Ничек булды ул? Ничек сезне керттеләр анда, а? Бу бит шау-шу куптарды бит инде бу. Әйе, ул. Сезгә анда негатив ишетергә туры килдеме соң ул турыда хоть? ТМТВ каналына клип чыккач, Менә үзегезнең аудитория ничек кабул итте беренчедән? Үзебезнең аудитория вообще яхшы кабул итте. Бернинди негатив булмады. Абсолютно үзебезнең. Бу үзегезнең подписчиклар инде. Да, үзебезнең вообще. Ага, син анда. Ну, ни, бүтән яктан инде ишетергә, укырга туры килде. Укыдык, ишеттек, күрдек дигән кебек. Ансыз гына булмай. Ансыз булмый инде. Ә, җырчылар арасында булдымы шулай дип әйтүчеләр? Ишетелде. Ә? Ишетелде, ишетелде. Булды. Чын. Булды, булды. Димәк, сез уңышка ирешкәнсез инде җырчылардан да ишеткәч. Бу нәрсә дәрә? Это успех дип бит бу уңыш. Шуңа сөенегез. Ярар. Әйе. Шулайдыр, белмибез. Э, Тукта, тукта, брат. Ә кая? Юк, ул икене мондыйны, икене мондый бездә шулай дип сөйләштек. А, ярар, Шулай? ярар. Әйе, или авокадо өстенә кисеп салыйкмы әллә? Ә син суган салдыңмы тегесенә? Ну, кара, бу шундый, шундый шәп күренә бу. Ой, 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 ой. Бу шундый мощный күренә. Әйдә, бүл инде авокадоны. Болай гына Әйе, әйтим. өчесенә. Ярар, ничек тә ярый. Ничек тә ярый, ничек тә ярый. Шулай әйтсәң дә ярый, болай әйтсәң дә ярый. Ай. Анысын куясың. Ярар, сезнең э, чынлап та инде социаль челтәрләрдә без хәзер исемнәр әйтеп тормыйбыз. Э, Бик күп просмотрлар җыйган ул клиплар. Сез инде карый аласыз шул ук каналлардан. Һәм әлбәттә инде TMTV телеканалында да бара аларның. Ул җырның исеме бер Генә. бер генә дип атала. Юк. Юк, дуэт, дуэт сезнең менә. Гел бергә. Гел Гел бергә. Әйе, гел бергә. Үземнең Авторлары кем? Сүзләре. Ә, әйтергә ярамый? Ярый, оныттым. А, ярар, ну була, була. Өч бала тәрбияләгән ананың хәтере бераз юкка чыгып бара. Кайта ул аннан соң хәтер, борчылма. Ярар, җәмәгать, безнең инде монда Куй монда э, салайм. Нәбиевлар гаиләсенең э, шаурмасы әзерләнә. Э, дүртсе дүрт төрле булырга охшап тора моның. Авокадлар дә салабыз, яме бераз. Кишмиш. Ну, икегә бүлсәң була, икегә бүлсәң була. Ә без хәзергә күчәбез Җиләк Кычытканова киңәшләренә. Аннан соң без Нәбиевлар өчен әле бер рубрика да әзерләп куйдык. Яхшы беләсеңме син мине, кадерлем дигән рубрика булачак ул. Сәлам апайларым, сәлам җанкайларым. Тиз генә тәрәзәгә күз салыгыз әле. Күрәсезме? Ә, нәрсә аптыраштыгыз? Күрәсезме, урамда выжылдатып март узып бара бит. Вышт итеп кенә узды да китте мәчеләрнең теге яраткан рәхәт ае. Алда безне чәчкәләре, яшеллеге белән апрель ае көтә. Беләсез бит, Җиләк апагызның һәр айга эшләр исемлеге бар. Айлап кына түгел, секундлап язып куелган җаныкайларым. Сезгә дә киңәш табышларымны сөйлим әле, кирәге чыгар. Иң беренче чиратта өегезнең түрендә утырган чыршыны сүтеп алып куерга вакыт. Хе-хей, шуннан яз һәм яңарыш чорын башларбыз. Иске кием-салымнарны, кулланышсыз яткан кирәк-яракны чыгарып атканда, артында кесәләре булган иске чалбарыгызны алып калыгыз, җәме! Шул кесәләрне калдырасыз да, билгә бәйләп йөри торган алъяпкыч ясыйсыз. Кечкенә кораллар өчен бер дигән. Юыну бүлмәсендә плиткаларны чистарту өчен губканы урталай ярып, эченә лимон кисәге кыстырырга һәм өстенә сабын салырга гына кирәк. Эй, юыну бүлмәгез ялтырап торачак, дускайларым! Ә менә агач мебельгә яңа сулыш өрү өчен сызылган, бозылган җирләрен әстерхан чикләвеге белән ышкып чыгарга мөмкин. Һичшиксез, могҗизалар барына ышаначаксыз, дускайларым. Элек боларны белми ничек яшәгәнбез диген. Бүгенгә сау булып торыгыз, бәгырекәйләрем. Пока-пока, яме? Пока! Җиләк Кычытканова рәхмәтләребезне әйтәбез дә, дәвам итәбез тапшыруыбызны. Безнең уен. Уен, муен. Э, хәзер кайсыгыз баш, кайсыгыз муен икәнен беләбез. Шаяртам, шаяртам. Хәзер берегез чыгып тора ишек артына. Калган кешегә мин сорау бирәчәк. Мәсәлән, мәсәлән, Иршат чыгып китте ди. Иршат турында сораулар бирәм инде сиңа. Әгәр син чыгып китсәң, синең турында сораулар булып чыгачак автомат рәвештә. Син беренче син чыгасыңмы? Мин чыгам. Син чыгып торасың, бар. Э, димәк, синең турында сораулар бирәм. Аннан соң керәсең дә син җавап биреп карыйсың, яме? Сөйләштек? Алайса, ни үзгәрде бераз гына формат? Ха-ха-ха. Бар, йөри әнә тегендә. Әнә тегендә ят тыңлама. Без сине чакырып алырбыз. Так, әйдә хәзер ирләрчә сөйләшик инде. Авырмы, брат, тормышлар? Әйдә хәзер дөресен сөйлә инде. Я, нормально. Өч кыз ничек, нормально? Әйбәт, әйбәт, я. Молодец. Сөенәм. Аллага шөкер. Кара, әйдә болай, э, җавап бир, яме? Йолдызлык буенча ул кем? Гороскоп. Ул кем әле? Лев. Лев. Э, аның буе күпме? 1,60 та, белмим. 1,60. Авырлыгы күпме? О, бер көнне генә үлчәнгән. Аны үлчәдеңме? 80 ничә була? 80 ничә? 80 ничә? 9, 85. Ничә? 82, 81. А юк, 80 үк тә түгелдер, 76 78. может. 76, ярар, 76. Так, ә син үзең күпме? Синең тән авырлыгы. Мин 68. Так, ул 76, син 68. Кызык өчен генә үзен сорап карыйбыз. Ә син буең күпме? 1,76, 78. 78 дә, мин 1,75. Син миннән озынрак. Так, яра, э, нинди ризык яратмый ул? Ул. Борчак. Так, аның якын дустының исеме бармы? Менә беләсеңме аның якын дустын? Эльвина. Эльвина. Эльвина, име? Әйе. Бу җырчы Эльвина мәллә? Галя. А, э, кайда ял итәргә ярата? Сочида. Часто шунда йөриләр. Сине алмыйлармы? Иә. Кызлар гына китәләр. Кара, җибәрәсеңме шулай үзең генә? Җибәрәм. Молодец. Э, хатыныңның теш щеткасы нинди төстә? Розовый. Розовые розы. Бу бәләкәй чактан калган мәллә розовый. Так, яраткан җыры. Яраткан җыры. Синең җыр дип ышанам инде. Әллә тыңлыймы мине? Стас Михайловны? Сергей Лазарев? Джанага тыңлайды ул. Джанага, Джанага, нәрсә ул? Кем ул Джанага? Теге бер сакаллы. Әллә бардыр инде. Акчаны кайсыгыз әйбәт тота? Икебез дә әйбәт тотабыз. Икегез дә? Ул күп тотам акчаны. Икебез дә тотабыз әйбәт. Икебез дә. Ничә тел белә ул? Татарча, русча? Шул ике тел инде. Ике. Аның беренче эш урыны. Эшләдеме ул? Эшләде, так. Өлгердеме эшләп? Садикта эшләде беренче. Так, ярар. Кем тәмлерәк пешерә, хатының яки син? Мин. Ләгә сиңа җегет кайткач. Так, әйдә, мондый сорау соңгысы. Аның заначкасы бармы, беләсеңме? Заначка точно бар. Аныкы. Бар, бар, заначка бар. Юлия! Юлия! Юлия нишләп озак керми, беләсеңме? Бала шатадыр ул. Алар бит әле монда балалары җәмәгать. 2 айлык балалары менә монда. Әйе, Юлия! Я, Юлия, без инде сине бик яхшы белдек дип уйлыйбыз хәзер. Телевизион тамашачыларыбыз белән бу Иршат күзлегеннән. Хәзер монда 10 сорау иде, мин үземнән тагын бер 3 сорау өстәдем әле. Кызык. Йолдызлык буенча син кем? Гороскоп инде. Лев. Белә икән монысын. Ә, синең буең күпме? 160. Шуны? Ә, авырлыгың? 60. Ничә? 5 ме? 68. 82 диде, прикинь. Кая? Шаяртам башта 80 дип башлаган иде, мин инде әйтәм. Ну төшер инде бераз әйтәм, син нәрсә, кеше карый бит. 76-га хәтле төшерде. 77 түгелме син? Юк. Дә мин 68 булгач, син ничек миннән? Мин ишат ябыктым бәбиләгә. Син миннән җиңелрәк мени? Ха сугыша да. Туда камера сүндереген, яме. Бу сорау юк, бу миннән и, чисто теге. Да? Ирләргә шулай Да? әйтәм, хатыннарга әйтеп. Ну это классно получится. Ә, инде мин дә шулай дип уйлыйм инде, әлбәттә. Бу без съемка бара һаман да. Классно получится тоже кала. Әйе. Ә, Синең э, нинди ризык яратмый дидем сине? Мин нәрсә яратмыйм әле? Әйтмә. Әйтмә хатыныңа. Мин беләсеңме нәрсә яратмыйм? Әйт, әйт. Эчәк яратмыйм. Эчәк? О, анысы аңлашыла инде, аны, аны кеме? Теге ниләр, аңладым аны. Тагын бар менә үсә торган басуда. Ха, бакчада үстерәләр. Борчак. Әй, молодец, плюс, плюс. Монда минус бирәсеңме? Теге, анысы минем сорауга гына ул минус. Так, ә син аның буен күпме икәнен беләсеңме үзең? 168 мисең син? Буе, буе. Буе. Менә мин 175. Ул ничек 168 булсын? Мин 175. Мин, может, 170-тер. Не знаю. Ну, хәтта озын түгел инде. Бу сиңа теге үч ала инде теге җавап өчен. Әйе, ярар, аңлат. Син якын дустыңның исеме? Эльвина. Галләм диде. Әйе. Дөрес. Кара да туры килә. Кайда ял итәргә яратасың син? Сочида. Ничесез санда? Ул әйтә, кызлар белән җыела чыгып китә, җыела чыгып китә. Әйтә, нәрсә эшләгән әйтәме? Юк, әйтми ди. Әйтәм, чыгарып җибәрәсеңме? Әйе, ди. Ял итәбез. Ял итәбез. Ирләрдән. Әйе. Э, хатынымның төш... Ай, ай, ай. Теща дип монда гомер. Теш щеткасы икән. Теш щеткасын теща дип укыдым. Хатыныңның теш щеткасы нинди төстә? Синең. Фиолетовый. А, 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 розовый дип әйтте, белми, димәк. Роза түгелме? Дальтоник әллә син? Апаем! Дальтоник әллә син? Нормально. Э, Синең яраткан җырың яисә җырчы шундый менә. Җырым, җырчым. Мин күп җырчыларны яратам. Ну, мәсәлән, берсен әйтте ул ниндидер. Мин моны ишеткән дә юк. Джанага. Әйе! Прикинь, дөрес. Кем ул Джанага? Нәрсә җырлый ул? Ул русча җырлый. Ничек дип җырлый? Русча җырлый. Ну, ничек дип? Илля, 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 илля. Рэп, рэп. Рэп, яра, яра. Мәйтәм, акча, акчаны кайсыгыз әйбәт тота? Икебез дә әйбәт тотабыз. Мисал дөрес туры килде. Ләкин бу сорауны алам инде, әйбәт тота, ничек икән ул менә? Күбрәк тота дигән сүз микән инде ул? Икебез дә тотабыз диде. Ничә тел беләсең син? Өч. Кызык. Татарча, русча һәм Бытыкча. ботыкча? Пермский барабанның какой-то не. А, ул ике генә дигән, ярар. Ну, ничек Татарга керә бит инде ул барыбер. Татарга Татар инде, әйе. Бар инде аларның кызык сүзләре анда. Диалект у нас. Диалект, диалект. Диалект үзебезнең. Ярар, әйдә. Нитеп утырма. Мактанып өч дип, ике дип калдырабыз, яме? Алайса иреңә минус була бит. Әйт инде берәрсе ботыкча, әйдә. Мәсә әйтим. Ә, мәсә әйтим, ну ярар, аңладым, нәрсә әйтим. Нәрсә Ипи, әти, әни анда бишә. Шәтиләнеп катма әле. Шәтиләнеп катма. Шекерәеп катма инде. Нәрсә ул шәтилән? Вот, допустим, вот такие вот слова. Кәртү, күләсә анда. Кәртү, күләсә, да. Күләсә колесо инде ул. Тәгәрмәч. Шима. Шима. Шима, шырпы. Ә, булды, булды, җитәр. Айса эш. Нәрсә сөйлисең? Синең беренче эш урының? Садик. Дөрес. Э, кем тәмлерәк пешерә? Иршат. Монысы да дөрес. Э, э, ничек ул тәмлерәк пешерә соң? Ират, гомумән, кухняга ул редко, но метко керә. Шуңа күрә аның тәмле була. Бер атнага ничә тапкыр керә пешерергә? Елына бер ике тапкыр точно. Елына бер ике тапкыр. 8 март һәм синең туган көн. Синең туган көнең кайчан? Августта. Ничәсе? 12-се. Август 12-се. Ә, башта тукта әле. Так, 8 мартлар безнең инде узды. Менә 11 12 августта пешерәчәк сиңа тәмле итеп. Э, һәм иң соңгы сорау. Так. Монда синең бер генә минус. Монысы миннән ни бу сорау? Э, әйтәм, синең хатыныңның заначкасы бармы, әйтәм, синнән качырып тоткан. Бар. Син нәрсә сөйлисең, нигә әйтәсең инде аны? Ә мин яшерә кеше түгел. Әйтергә ярамый бит ул. Шуңа, шуңа сүз бит ул заначка. Ә, син аны әйткәч бар дип, ул бит заначка булудан туктый. Ул аны белә бит. Барыбер белә бит инде ул аны, что мин гел запаслы хатын. Ә, юк, запас запас, а заначка? Заначка. Ирең белми торган әйбер. Бар, бар, бар. Бармы? Бар. Нигә әйтәсең инде бар дип, юк дип әйт булса да. Юк дим. Юк, Ну, ирең белә инде, точно бар диде. Монда да туры килде сезнең җавапларыгыз. Итого, сез 11 сораудан 10 баллга туры киләсез. Да? Бу зур күрсәткеч. Молодец, Котлыйм сезне. Э, мин психолог булсам, әгәр дә сезгә бишле куяр идем. Димәк, сезнең барысы да яхшы дип әйтер идем. Так. Бирегез әле сезнең әзерләгән ризыгыгызны. Ризык әзер. Нәрсә дә булса килеп чыкты инде җәмәгать. Бик матур килеп чыкты бу, карагыз әле, бик матур. Менә бигрәк тә миңа беләсезме, менә бу астагысы чыгара шундый матур. Прям рестораннарда әйтә, килеп чыкты бу. Ә сез миңа кисмә дигән идегез менә. Ай-яй-яй-яй-яй. Я менә нишләп шунысын аш дип менә шунысын. Авыз итеп карагыз. Бирим тапта. Менә шунысын кабып кар. Туктагыз әле, җәмәгать, әйдәгез болай эшлибез. Әле гомумән бу дөресме, юкмы, башта безгә тикшерергә кирәк. Аны тикшергәнче Безнең тапшырубызның генераль партнерына күчик әле. Тапшырубызның генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге э, савыт-сабаларны сез инде табаларын, кәстрүлләрен, казаннарын интернет кибет аша алырга мөмкинсез, яисә мин сезгә сөйлим әле. Яисә аларның фирменный кибетләре бар. Менә сез Казанда Килгәнсез, килгәнсез, име? Хәзер мин сезгә адресларын әйтәм, исегездә калдырыгыз. Э, беренче кибетләр аларның Павлюхин урамы 114 адресы буенча, аннан соң Мусин урамы 23 Б бу квартал, Рихард Зорга урамы 11 Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында ул сезгә хәзер юл уңаенда булачак. Э, аннан соң авиатөзелеш районында бар ул Ленинградский урамы 27 Бәхетле кибетенең беренче катында. Багажнигыгыз буш бит күрдем. Тияп кайтыгыз, яме? Табалар, кәстрүлләр, нәрсә кирәк? Хатын-кызга аш бүлмәсендә кирәк бит инде ул. Э, әгәр дә отмасагыз, отсагыз да өстәп алырсыз. Ха, карыйбыз. Монда куеп торыйм әле, яме. Хәзер кульминацион момент. Кукмара табасын оттылар микән, юк микән? Безнең Актаныш районы Әнәк авылыннан килгән блогерларыбыз Набиевлар. Тадам! Карагыз менә монда. Хэ. Җиңдек получается, что? Туктале, туктале получается. Башта ашап карыйм әле. Бәлкем тәмсез булгандыр. Әнә теге бер э, уилка белән бер пычак бирсәгез, әй, әй. Мин бит интеллигент шундый. Салфетка да кирәк. Менә монда әйе, бик кирәк. Так, иң остагысы менә шундый адәм баласы шундый бит менә. Юк шунда өстәге сынарга юк, аңа астагы сынарга кирәк. Менә шул төбенә кереп. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ммм. Ммм. Әле җылы. Без мондый тәмле нәрсә тәмле тәм бирә. Ана теге сыр. Творожный сыр. Угу. Творожный сыр белән авокадо. Һәм әлбәттә ит. Брат, моны ашасаң, Чаллыга хәтле генә түгел, ә Әнәккә хәтле, Әнәккә хәтле кайтып җитәчәксең. Молодцы! А. Нәрсәкә? Сиңа түгел, хатыныңа. Ә башта... Нәмә гел аңласың, бөтен йөрде. Туктале, ә башта бит ул нәрсә пешермәкче? Торт пешермәкче иде. Әйе, пешерәсең монда торт. Әйе, кекс. Кекс дип бит ул. Булыр монда кекс белән. Табасыз кайтып китә иде, кекс буладыр их. Әй, кекс булса, ул бөтенләй кекс булмыйдыр ул. Әллә нәрсә иде ул шунда. Точно кекс булган. Болай без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Димәк, сез бик матур, бик кызыклы гаилә икән. Бу точно безгә кайтамсың? Бу точно сезгә менә машинагызга хәзер үк алып куя аласыз, яме? Яра, рәхмәт бик зур. Алып кайтып, иң беренче эш итеп, үзегезнең э, өйне саклаган кем саклап калды анда? Балалар. Кызлар икесе калдымы? Әти, әни. Менә аларны үзең, үзең, яме? Кыймак ясап, блинная дигән. Кыймак пешереп сыйларсың әле. Алабыз. Яме? Обязательно. Э, кайткач та менә пешерәсең, э, видеога төшерәсең һәм миңа отчет җибәрәсең. Обязательно менә билгеләп Отмечать итеп куй, яме? Әйе. Отмечать итеп куй, мин аны переотмечу үземдә. Нәбиевлар дип. Әйе, исән сау кайтып җиткәннәр. Таба белән инде кыймак пешергәннәр. Булды, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Иҗатыгыз гөрләсен. Кызларыгызны пар канат булып, тигезлектә шулай бергә-бергә күңелле, э, күңелле итеп үстерегез. Акыллы балалар итеп үстерегез. Сезгә тәүфиклы акыллы балалар булсыннар, яме? Взаимно. Әйе, Амин. әйе. Амин дип әйтик инде бер-беребезгә карата шундый матур теләкләр. Я, подписчиклар, танучылар, белүчеләргә сәламнәрегезне әйтсәгез була. Зур сәлам, рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Менә шул. Бездә кунакта Актаныш районы Әнәк авылыннан блогерлар. Инде бик матур музыкаль гаилә дә хәзер. Клиплар төшерүчеләр, өч кыз үстерүчеләр Набиевлар иде. Иршат, Юлия дөресрәге Юлия, Иршат, Набиевлар. Сезнең белән саубуллашабыз, сезгә хәерле юллар. Дуслар, сезнең белән шулай ук саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк инде тәмле көрәшне ТМТВ телеканалыннан һәр атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз!